Молодежный парламент – это орган, где активно молодые люди смогут представлять свои интересы, в том числе и для руководства района, говорить о своих каких-то проблемах, о своей боли, которая у них есть, и в дальнейшем при помощи этого органа смогут решать действительно важные проблемы в области государственной молодежной политики. Представлять, самое главное, это свои интересы. Яшьләр парламенты әгъзаларын онлайн тавыш бирү юлы белән сайладылар. Питрәч яшьләр парламенты составына 18 яшьтән 35 яшькәчә 43 вәкил керде. Беренче утырышта ачык тавыш бирү юлы белән төрле юнәлешләр буенча ун комиссия рәисләре сайланды. Бу, хезмәт, мәшгульлек, социаль мәсьәләләр, мәгариф, мәдәният һәм башка юнәлешләр буенча. Шулай ук утырыш барышында яшьләр оешмасы рәисе сайланды, ул, Андрей Чиндин. Будем продвигать спортивную деятельность, молодежную политику. Как сам спортсмен, действующий спортсмен Республики Татарстан, Российской Федерации, будем продвигать спорт в районы, чтобы строились новые площадки, проводились в сельских поселениях соревнования. Будем двигаться только вперед.